Жер өстенә төшкән тәңкәләрне чәчәсеңме икән учларыңнан? Сихрилеген күрсәтергә теләп, сибәсеңме бармак очларыңнан? Бүген менә тагын төн күзәтәм, әкияти гүзәл кыш тышта. Лампочканың сүрән яктылыгы серлелеген өсти ак кышка. Йоклый алмыйм, күпме теләсәм дә, бу могҗиза китте йокымны. Көз гаҗәеп булган иде, ә кыш сылулыкның тәүге йотымы. Я бер Аллаһ, шушы матурлыкны иңдерүең хактыр сөенеп. Шөкер итеп яшәвебез өчен сөелеп.